TMTV. Xayrli saatda deb men Liliya shou-biz topshiruvini boshlayman. Tatar estradasida nindi yangiliklar bor ekan, hozir borisini da bilirmiz. Landish Nimajanovaning Instagram akkauntida qiziqli video paydo bo'ldi. Ko'rgandagizcha, Landish osharg'a pishira. Uning tirasida bek ko'p kishi yig'ilgan. Tataristonning ot qozongan artisti qo'yda narsa ishlab yurdim ekan degan savolga javobni Jirshining o'zidan olirga bo'ldi. Ул әниләр көненә багышланган чара. Менә әниләр көне үтте бит инде, менә мәктәптә шундый мәктәп безнең лицейда уйлап чыгарылган әйбер ул директор белән. Менә һәрбер класстан әти-әни ниндидер әйбер күрсәтә инде. Балалары белән нишлиләр, кемдер җырлый, кемдер ашарга пешерә, кемдер ручная работа инде. Мин инде бу юлы сайладым шул ашарга пешерүне. Пешмаклар күрсәттем, ничек пешерергә. Шул мәктәп столовый инде безнең класстан менә шул мин Әнвәр белән басып шул пешмаклы күрсәттем. Бүтән класслардан да әти-әниләр бар, кем нәрсә күрсәтә. Татар эстрадасында көннән-көн җырлы гаиләләр арта бара. Соңгы арада бик популярлашып килүче Хәйретдиновлар да шулар саныннан. Тик менә Рамил белән Рамилә җырлап кына калмый. Берсе сәхнәдә роль башкара, икенчесе залда утырып кул чаба. Ни турында сөйлисең син дисезме? Хәзер барысын да аңлатам. Рамил Хәйретдинов Инстаграмында менә шушындый видео урнаштырды. Галиәскәр Камал театры зәңгәр шәл дип тә язып куйган ул. Күргәнегезчә, Рамил образда утыра. Соңрак исә аның Камал театрының сәхнәсендә чыгыш ясаган видеосы да барлыкка килде. Рамилне актер булып эшкә керү белән котлап, без аның белән элемтәгә кердек. Менә 5 декабрь көнне Галиәскәр Камал Дәүләт Академия театрында Зәңгәр шәл спектаклендә галәви ролендә мин уйнадым, Аллага шөкер. Россия күләмендә Народный театр, халык театры дигән бәйге узды. Шул бәйгедә мин катнашып, шул бәйгедә җиңеп, менә шул бәйгедә җиңгәннән соң инде Камал театрының төп режиссеры Фәрит Бикшәнтәев Зәңгәр шәл спектакленә мине чакырды. Мин шунда уйнадым, Аллага шөкер. Режиссер да шатты, халык та шатты. Хәтта Фәрит абый Бикшәнтәев үзенең труппасына, Камал труппасына эшкә чакырды. Бәлки әле Алла бирса, мине Камал театры сәхнәсендә тагын күргән насыйп булыр. Татар эстрадасында бизнесменнар арта. Бу исемлектә хәзер Радик Юлияшин да бар. Мин кеше алдында спикер булып чыгыш ясарга күнекмәгән, шулайда Черниковканың гади егете турында рәхәтләнеп сөйли алам дип яза Радик. Фотосурәттән күренгәнчә, Элвин Грей бизнес форумда кешеләрне акча эшләргә өйрәтә ахры. Татар җыры 2019 фестивале бу елны 21 декабрь көнне Пирамида концертлар залында узачак. Санаулы билетлар гына калып бара, шәп тамашаны үз күзләрегез белән күрергә ашыгыгыз. 20 елның популяр җырчылары популяр җырларын бер сәхнәдән яңгыратачак. Фестивальнең төп режиссеры Мәскәү кунагы Лина Рифулина. Тамашачыларны бик зур сюрпризлар көтә. Азалия Валиева шушы көннәрдә генә үзенең өр-яңа клибын тәкъдим итте. TMTV Production белән төшерелгән клипны сез TMTV каналында карый аласыз. Әлегә тизерында карап үтик. TMTV. Юк, рәнҗитмә җанымны, телесез алган сөюгенә, сүнегән мәхәббәт теменә, кайтмас елларымны. Юк, рәнҗитмә җанымны, телесез калган сөюгенә, сүнегән мәхәббәт теменә, кайтмас елларымны. Күптән түгел генә татар эстрадасы артистлары Мәскәү Кремль сараенда чыгыш ясады. Биредә татар җыры 2019 гөрләп узды. Байбулат әлеге тамашадан кызыклы репортаж да әзерләде. Дуслар, сәлам, без Мәскәүдә һәм инде... Киенмәгән?
Достар, Мәскәү қаласыннан ялқынлы қайнар сәлем сезгә. Төп 3 шәһәрдә төп 3 концертын инде узачагын беләсездер. Һәм инде бүген халыкара татар җыры фестиваленә 20 яшь тулу уңайыннан без Мәскәүдә, Мәскәү қаласында һәм әлеге зур тамашаны без дә бергәләп күзәтәбез. Шушы концертның сәхнә тутырмышын күрәсегез килсә, әйдәгез безнең белән шоу-биз командасы үз эшен башлап җибәрә. Бүгенге тамашага старт бирүче Айгөл Рәхимова. Айгөл, ничек анда тамашачы? Ой, сәлем, бай булат, тамашачы әйбәт инде, нәрсә әйтәсем килә. Бик дулкынландым, чөнки Кремль сараенда мин беренче тапкыр гомумән җырлыйм. Һәм инде татар җырын ачырга миңа калса ул бик зур дәрәҗә әйтикме соң, бик зур эш. Шуңа күрә шуның турында гына уйладым инде мин. Бүген синең икеләтә дебют булдымы? Берсе татар җырында чыгыш ясау теге ачып җибәрү дөресрәгеме? Һәм инде икенчесе Кремль дәүләт сараенда шулай чыгыш ясау дөресме? Инде һәм өченчесе Мәскәүдәге яшәүче кыз буларак беренче тапкыр Кремль сараенда. Лилия Хайруллина менә шундый матур күлмәкләрен киюгә шушында репетиция ясый башлады. Инде ничә җырчылар безнең җырлап чыкты, әйдәгез үзеннән сорыйк әле, нәрсә микән монда? Колакчыннарыңны салып тор, Лилия. Беләсеңме, без сиңа карап торабыз качаннан бирлеме? Син Илназбак җырлаганда да темкаләгә идең, хәзер дә темкаләгәсең. Нинди җыр булачак бу бүген, әйт әле. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәнә микән. Шуның бию элементларын өйрәнеп торасың, шулаймы? Чөнки минем яңа бию шушы җырга, яңа коллектив белән тиешлечә башкарырга кирәк. Каушым әзрәк. Анда менә мондый элемент бар, мин аны күрдем Инстаграмда, дөресме? Анда бик күп элементлар. Һәм инде бии җырларга әлбәттә авыр. Һәм менә шуның өчен күп репетиция кирәк, һәм каушамаска кирәк, үзеңне кулга алырга. Илназ, татар җырларында синең бит инде бик күп булганың бар. Тагын бер кат сәлам. Татар җырларында бик күп булганың бар бит инде, кайда күбрәк дулкынландыра? Казандамы, Уфадамы, Мәскәүдәме? Дөресен әйткәндә, Казан белән Мәскәүдә дулкынландыра. Казан белән Мәскәүдә. Ни өчен шулай? Мәскәү аңлашылаймы? Теге Мәскәүдә беренчедән ул теге менә бу Кремль сарае диюгә уже менә ничектер җөрәк дуп килә башлый, дирәк дулкынлану, курку хисе бар бераз гына. Мин дә бит интерек кеше ни түгел. Шуңа күрә Казанныкында ясарга кирәк, Казанныкында ни өчен дулкынландыра, ничектер үзеңнең шушы көндә күреп, айда күреп, ай сайын концертларда җөргән шу тамашач каршында имтихан тотасың. Ансы иң җиңеле, иң рәхәте ул Уфада. Уфалар менә шуның хәтле матур итеп теге җылы итеп каршылар. Алар Уфага нинди генә концертлар барсаң да, Салян комедия әйтегән үзенең сольник концертлар барсаң да, һәр вакыт Уфа тамашачысы менә аерылып торышы җыллыгы белән, шушы көчле алкышлар белән, сызгырулар белән, менә шунысы белән. TMTV да шоу-биз дәвам итә алга таба. Һәм инде менә монда Илшат Япаров, Гүзәл Әхмәтова әле генә чыгыш ясап керделәр. Ничек сезгә тамашачы залда? О, супер. Кулда чаптылар, кычкырдылар да, сызгылар да, вообще супер. Уйламаган идек. Без инде өйрәнгәнбез, Мәскәү тамашачысы үзенчәлекле, шундый баштарак мәлне инде алар тыныч гына утыралар, шулай булай илки салкы гына. Но бүгенге тамашачы түгел. Менә мондый тамашачы. Бүген монда тамашачы теге. Бүген мондый тамашачы, бик шатбыз. Бүген безнең шушы үзебезнең Россиянең төп залында, төп сәхнәсендә чыгыш ясавыбыз белән без бик бәхетле. Достар, менә монда тегендә, монда бик нык дулкынланып йөри ахыры Гүзәлия. Гүзәлия, дөрестән дә бераз гына дулкынлану хисе бармы? Менә шушындый зур безнең илебезнең зур залында чыгыш ясау инде ул бик зур минем өчен бик зур, ничек дип әйтим, имтихан да ул, горурлык та ул, сынау да ул. Монда бит инде безнең Татарстанның иң шәп җырчылары җыелган. Шуңа күрә бераз дулкынланам. Мәскәү сәхнәсен моңга тутырды әле генә Зөфәр абый Хайретдинов. Зөфәр абый, ничек анда сезгә тамашачы? Тамашачы Мәскәүдә, как всегда,
баш кала тамашачысы баш бармак кына дейме? Дөрес. Шуннан да чөнки мин инде Мәскәүгә килгән саен һәрвакыт белеп киләм. Монда иң дәртле, иң күңелле, иң таләпчән тамашачы. Ул беләсезме, синең кәефең ничек, аларның кәефе шулай булачак. Аларның кәефе ничек, синең дә кәеф шулай булачак. Без көтәбез Казан егетләрен һәм инде озакламый шушы ишектән менә Вервичная, молодец. Син һәрбер егетнекен җыеп чыктыңмы яки бу сиңа гына бирделәр махсус? Син егетләргә әйтмәйин дә, алайса алар ачуланалар, үпкәлиләр. Бу миңа гынарак та. Без егетләргә әйтмибез. Егетләр дигәнем монда пип дип кисеп куйырлар. Казан егетләре киреп җиттеләр. Әйдәгез бергәләп алар янына керик. Менә алар. Ого, егетләр. Тагын бер кат. Ничек кайфлар? Яхшы, рәхмәт. Яхшымы? Егетләр, сезгә бер генә сорау, сез бит инде төркемдә 4 булганга күрәйме? Сезнең дулкынлану хисе әзрәктер инде башка артистерларга караганда. Бу дөресме, юкмы? Юк, мин моның белән килешеп бетмәс. Менә бүгенләр сәхнәгә чыкканда егетләр белән куллар тирләп тора, микрофон торга. Шуңа күрә кауша бик бар, чөнки Мәскәүдә бит без. Шуңа күрә кауша булды бүген, әйе. Рамил Галимҗанов, минем ярашымда. Рамил, ничек кайфлар? Кайфлар әйбәт, нормально. Менә җырлап чыктым әле хәзер генә. Инде хисләр кичерәсең. Хисләр дулкынлану инде. Менә беренчедән менә шушы Кремль сараенда әле үзем иҗат иткән җырны башкардым. Беренче тапкыр үзең иҗат иткән, ними? Беренче тапкыр үзем иҗат иткән. Булай, әле бит безнең әниләр көнендә менә бүген әниләргә багышлап җырладык. Әйбәт. Алкышладылар. Җырлы гаилә, Азат Алсу Фазлыевлар менә шундый матур костюмнарын кигәннәр. Бу кемнең идеясе иде менә шундый костюмнар алырга? Алсуны кыдыр инде, Әлбәттә. Кемнеке булсын. Сез ялгышмасам чит илгә барып клип төшереп кайттыгыз бит, шулай бит? Кая бардыгыз әле сез? Без Амстердамда булып кайттык. Инде сез махсус клип төшерү өчен бардыгызмы яки инде барган әйдә төшереп кайттык дип? Юк, без только эш буенча гына бардык анда, безнең кешешебез буенча бардык һәм юк, анда без клипта төшермәдек, ул кичкенә мини клип гына. Шулай да менә тамашачыны клип буларак кабул итте, Әйе, барысы да кабул итте. Үзебезгә дә истәлеккә барыбер инде. Аның тулы җырда, тулы төшергән дә бар. Ләкин без барысына чыгармадык. Дуслар, Раяз Фасыйхов, минем янәшемдә басып тора. Раяз, сәлам. Кайфлар? Сәлам, хәерле кичләр. Әйфләр менә генә җырлап чыктым. Безнең Мәскәүдә татар җыры бара. Кремльдә тамашачы бик җылы, бик кайнар. Шуның хәтле барыбер миңа бу сәхнә үзенчәлекле дулкынландыру хисләре бирә, чөнки үзегез беләсез, бу сәхнәдә кемнәр генә чыгыш ясамаган, алар ил күләмендә генә, үзебезнең Россия күләмендә генә түгел, дөнья күләмендә генә зур артистлар чыгыш ясаган. Шуңа күрә гомумән моның аурасы шундый бер яктан дулкынландыргач, чыгуга ничектер рәхәт, ул горурлык күбрәк. Үзем өчен, әти-әниләр өчен. Вадим, татар җыры дигәч, синең иң теге күз алдыңа иң беренче булып нәрсә килә, әйт әле шуны. Татар җыры дигәч, татарча җыр килә инде күз алдына. Кемнеңдер теге яңа ел күз алдына килә, ул бит инде безнең ел ахырында булган күрәйме? Мен татар җыры фестивалендә катнашкан юк, монысы беренчесе. Һәм дә иң тәүгесе булса да, ул Мәскәү шәһәрендә. Мин бик тә шат. Рәхмәт оештыручыларга, рәхмәт чакырган. Әнвәр Нургалиев менә үзенең чыгышын ясарга әзерләнеп тора. Әнвәр абый дип эндәшимме? Әнвәр димме? Әнвәр дiyem. Бу икенче тапкыр сорыйм инде без барып шулай. Әнвәр, әйт әле, менә тамашачылардан килгән сорау бар шунда, име? Әнвәр Нургалиев гел концертта, һаман да каяда булса, гаиләсе белән ял итәргә вакыты каламы икән диләр. Әле менә бу арада 2 ай гаиләмне күргәнем юк. Җәйендә без ала бирсә, менә ел сайын барып кайтабыз. Бу елса да шулай җәйгә калыр инде. Мин тамашачыдан башка яши алмыйм. Менә концерттан соң сез төркемегез белән фойега төшәсез, фотога төшәргә шулай бит тамашачылар белән, Әнвәр Нургалиев белән фотосессия менә шушы әйбер озак вакытны аламы? Якынча ничек күпме китә? Минем фотосессияны бу концертның 3нче отделениесе дим. Кайсы 1 сәгать бара инде, кайсы ярым сәгать төрлечә. Менә сездән сорыйсы килә, татар җырының менә беренче еллардан башлап бүгенге көнгә хәтле менә аерма нидә, нәрсә яхшы якка үзгәрде, нәрсә начар якка үзгәрде? Шуны әйтә аласызмы? Яхшы якка үзгәрде, җырчылар, кызыклы җырчылар пайда булды, яңа Марс медиада инде пайда булдылар. Менә халык бик яхшы кабул итә. Бу инде
Дворец Союзовта мен 81 елына бірінші мәртебе шығыш жасадым. Бұндағы зритель, бұндағы тамашашы, Мәскеу тамашашысы мені қошан кесем де яқшы етіп қабыл ете. Алға таба татар эстрадасына бір әжеші білен тағын дуэт яздырға планда жоқ ма? Олдағы күнде енді дуэт үшерге есемім бар. Эльвин Грей білен біздің сериябыз давам етерге мүмкін. Хамдут. Міне Кремльнің сәхнесі зор бетінде олай ма? Сен өзің гіне шығыш жасадыңа міне шушы зор залыны тутыру ауыр ма бір кішіге гіне? Әлбетте ол ауыр. Бар іште зор іштер ол ауыр ішіне әмен осындай залды тутыру үшін мен ойлаймын көп йыллар іштерге керек. Іштерге тек адақтан ғана халық сенің өзіңдің халқың келе башлайды. Достар, Мәскәүдә татар җыры алга таба дәвам итә һәм инде бүген монда шәп энергетик хөкем сөрә, тамашачылар шулай ук шәп. Менә монда бер малай кил монда. Как исемең ничек? Ислам. Ислам, как концерт нравится? Кто больше понравился из певцов? Анвар? Да. Элвин Грей? Да. Концерт ничек, ошый ма? Яхшы. Кайсы җырчы күбрәк ошады? Нургалиев. Biz аны бик яратабыз. Бүгенге концертта менә шу беренче бүлектә кайсы җырчы күбрәк истә калды? Әнвәр Нургалиев безгә ошый. Рамиль Галимзянов. Рамиль Галимзянов. Әйдәгез менә Санов. Маратык Санов әйе. Тагын. Безнең монда теге батл барган шикелле. Сез? Не знаю. Не. Яраткан җырчыгыз кем була сезнең? Салат Фатхетдинов. Көтәсезме Салаватны? Безне көтәбез. Бүген чыгып җырласа, кушылып җырлыйсызмы? Конечно, обязательно. Сезне карап торачакбыз алайса залдан кушылып җырлый микән, юк микән дип, яме? Бет ысын башкорттар, өфөлеләр, бет өфөлеләрне поддерживать итәргә килдек. Эльвин Грей, Айдар Галимов. Кемнәр? Фатхетдинов. Зәл Әхмәтов, Илшат Япаров. Зәл Әхмәтова, Илшат Япаров. Мәскәүнекеме? Үзеннән түгел инде, но Балашиха. Әйе, Балашиха. Нәме? Әйе, Балашиха. Бүгенге концертка Балашихадан бирле килдегез инде алайса монда. Килде, конечно, татар җыры, ул зур. Ничә тапкырмы татар җырында? Юк, икенче мәртәбә уже теге елны булган идек. Менә насип булгач, бу елны да килдек, килде карарга. Артистлар күп, яратабыз. Күп бәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәлә микән. Калган икенче бүлектә. Калган икенче бүлектә. Ана. Күбәләгем түгәрәгем, асыл кышым сандым, ачым гыжылап җибәрәм микән. Аллах. Тотса Мәскәүләр якаң дип дөрес әйтәләр икән инде, диме? Рәхмәт, бик зур күңелле кешеләрсез. Казан егетләренең Мәскәү фанатлары, шулаймы? Булар Мәскәүнекеләр дә, булар Себердән килеп Мәскәүгә күчкән фанатлар. Безнең, әйе. Пермский край мин. Әйдәгез, реальный пацаннар белән бергәләшеп истәлеккә ТМТВ-га сәлам әйтик әле. Приезжайте, конечно. Здесь мало концертов. Нас встретите? Здесь на следующий год? Или в Сити вы приедете? Я на эти пойду. Вообще в Москву приедем, встретите? Встречу. У меня на своей машине. Ну, знаю кто, но мы точно приедем тогда. Я, пожалуйста, могу адрес оставить. Хорошо, все. Ладно. Рахмет. Достар, Мәскәүдә Кремль дәүләт сараенда татар җыры эстрада фестиваленең икенче бүлеге башланып китте. Җырчылар әзер, зал тамашачы әзер. Сез әзерме? Әйдәгез безнең белән. Рамиля Хәйретдиновлар әле генә менә сәхнәдән, менә монда килделәр, менә әле генә чыгып җиттегез. Ничек анда сезгә? Шадымы? Бик шады, бик матур, бик җылы каршы алдылар Мәскәүләр. Бик зур рәхмәт аларга. Бик зур рәхмәт Мәскәү туганнарыбызга, дусларыбызга, Мәскәүдә яшәүче тамашачыларыбызга. Дөрестән дә инде тәнәфестән соң менә дигән итеп, күтәренке кайф белән каршы алдылар. Әле цәк тә белә киттеләр. Бик зур рәхмәт. Яңа гына сәхнәдә җанымда яз булып кал әле дип менә бөтен теге моңлыларның күңелләренә кирип кергән Рөстәм Закиров булды. Рөстәм кайфләрегез ничек? Аллаһка шөкер, бик әйбәт. Хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Ничек сезгә Мәскәү тамашачысы менә әле генә сәхнәдән килеп төштегез? Залдан дип әйтик инде. Кремль концертлар сараенда чыгыш ясау үзенә күрә бер дулгынлану туза. Һәрвакыт инде монда берничә генә тапкыр чыгыш ясаган бар. Шуннан да инде бу дәрәҗәле зал, монда инде аның аурысы да икенче. Инде Мәскәү тамашачына үзебезнең булган җанымда яз булып кала җырының
бүтін нишкәлекләрен, бүтін мөмкинлекләрен бирергә тырышып җырладым. Үземнең уйлавымча, җыр уңышлы гына башкарылган шикелле булды. Мин бик канәгать калдым. Безнең быел татар җырына 20 ел. Шулай бит инде. Менә шушы фестиваль турында бер ике сүз әйтеп кит әле. Менә аның теге плюсларын бөтен кеше саный. Менә синең уйлавыңча берәр нинди минуслары бармы шушы фестивальнең? Минуслары юктыр инде аның. Җырчыларга шул күлмәк табасы, җырлар яңартасы, вакыт күп кирәк, репетициялар ясасы. Анысына инде шул хәтле зур минус дип уйламас идем мин. Анда шул дулкынлану кичерәсе бит. Инде, но дулкынлануын бөтен кешедә бар, һәр чыгышта да бар. Шуңа күрә минем өчен минус түгел, ул бар тик тискәре як юк монда. Достар, Иркә һәм Бәйрәм ансамбле шушында, егетләр, кызлар, егетләр Иркә. Сәлам сезгә, ничек кәефләрегез? Сәлам. Бик әйбәт кәефләребез. Иркә, менә махсус сиңаймы беренчедән минем әнидән кайнар сәлам. Мин инде уйлаганым, синең Булат әниең соңгы арада мине онытты дип куркып та куйдым. Нормальмы? Мәхәббәт үзгәрмәдеме? Аңа да күп кайнар сәлам миннән. Менә монда килеп басыйм әле мин сезнең уртагызга, менә шулай иттереп. Икенчедән сорыйсы килә, бүген концертка озак әзерләндеңме? Бик озак әзерләндем. Бер 3 көн репетиция ясадык. Көне-төне егетләр белән 3 минутлык шул җырга. Шул ярам инде мин, Булат. Без бит көн сайын сольный концертлар белән йөрибез, шуңа күрә бу җырны без 1000 тапкыр җырлаганыбыз бардыр. Әзерләнү менә шул үзебезне рәткә матур иттереп китереп, юлдан соң костюмнарыбызны юып инде үзебезчә үтүкләп, шулай итеп әзерләндек. Монда безнең хуҗалар, егетләр, гадәттә сез безгә Казанга кунакка килә идегез хәзер. Без сезгә килдек, ничек кунаклар каршы алу авырмы? Рәхим итегез, рәхим итегез. Бер сүз белән аңлашыла, сез бик кунакчыл икән. Бүген сезнең премьерагыз булды, ялгышмасам, яңа җырыгызны җырладыгыз. Беренче тапкыр җырладыгызмы? Беренче тапкыр яңа җыр. Бүген бу җыр интернетка чыкты. Бүген диме? Электрон площадкаларга. Син мине дигән җыр. Так что приятно вас прослушать. Рушала байтым. Премьера состоялась в Москве, име? Кремльдә прям, безгә әле каяк кирәк. Кремльдә инде. Әлбәттә, яра. Мәскәү егетләре, Айрат Радик, рәхмәт бик зур, яма, уңышлар. Үзенең чыгышын көткәндә тиз генә эләктереп алдык без Зәйнәп апаны. Зәйнәп апа, ничек кәефләрегез? Кәефләрем яхшы, рәхмәт. Сез инде гел стилегызны, образыгызны үзгәртеп кенә торасыз. Моны барлык тамашачылар да күреп ала, без дә күреп алабыз. Менә яңадан яңа образлар уйлап табу менә шулай авыр түгелме сезгә? Юк, авыр түгел. Вакыт үзе аны боера. Әйе. Ничек гомумән гаиләгездә хәлләр ничек? Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер. Зөфәр абый Мәскәүгә сәлам җиткерергә кушты. Мәскәү тамашачысына. Без гадәттә җырчылар сәхнәдә җырлап бетергәч аларны шулай эләктереп алабыз. Хәзер сезне дә шулай итеп эләктереп алдык. Һәм инде бар тик бер генә сорау бирәбез. Залдагы энергетика ничегрәк анда? Зал зур. Тамашачыны теге 5000 кешене тотып алып үзеңә яраттыру авыррак. Ләкин тамашачы бик җылы кабул итте. Бигрәк тә мишәрләр сүзе чыккач, монда алар юк түгел бит инде, үзегез беләсез. Әстегел. Шуңа күрә зур рәхмәт Мәскәү тамашачы үземнең якташларым, мишәрләрем, мен нык күңелем булып чыкты. Фирус, әле генә җырлап чыктың. Менә шуннан чыгып синнән сорыйсы килә. Залларның аермасын күрәсеңме син? Менә мәсәлән, Казан филармониясе белән менә шушы залда җырлауның нинди аермасы бар? Аермасы мин болай гына дип әйтәм. Безнең филармония, Казан Габдулла Тукай исемендәге филармония, ул күпкә җылырак. Анда тамашачыларны филармониядә син күреп торасың, йөзләрен, аларның күзләрен күреп торасың, алар белән алар алдында җырларга да рәхәт. Монда чыксаң, әлбәттә бу легендар сәхнә инде, ансы сүз дә юк, ләкин тамашачылар ерак, мин аларны күрмим. Һәм менә бер дәмлек монда җитеп бетмәгән менә. Рекордлы чәчәкләр җыйып алдың син бүгенге концертта. Ничек сиңа тамашачы? Бик яхшы, Мәскәү һәрвакыттагыча инде минем иң яраткан тамашачыларым, иң затлы тамашачыларым Мәскәү тамашачысы. Татар җырына быел 20 яшь, син менә ничә ел беләсең шушы фестиваль турында? Үземнең беренче ел гастрольләремчик башлап җибәрдем, шуннан бирле татар җырын беләм, чөнки беренче еллардан ук миңа тәкъдим ясаганнар бу проектта катнашырга һәм шул көннән бирле инде шул көннән бирле дип әйтмим, бер 3 ел мин катнашмадым, аннан соң инде бик яратып һәм инде
татар жері проектіне қатнашып келем. ТМТV қараушылары, Татмостығы қараушылары әлі ешіткендер жоқтыр. Бұл сұрауға жауапны ақ микрофонның тұрында сөйлеп жибер әлі. Мұнда бұл сенің? Өзің білем мұны? Тұтып қарайым әлі шуны? Оны айт. Қаян барлыққа келді бұл қашанан берілі өзіңнекі ақ микрофон? Шынанда мен өзім шондай кеші бек бүтін әуірге жауапты қарайым. Микрофон болса ол менің бірінші күнлерінен берілі өзім білән. Хам енді Hatta Kreml'ler залында андай рұқсат жоқ өзіңнің микрофон білән келерге. Мен башқаша жырлай алмаймын, өзімнің микрофонға жырларға яратам, чөнки ол сыйфатлы біріншіден өз тембрымны, менің тембрымны яхшы итеп жеріне жеткіріп шығара ала. Һәм инде икенчедән подводить итмәскә иң әйтик теге надежный микрофон. Өзінің бар энергетикасын тамашашыға жеткергән әргенә Айдар абый дөрестән шулай булдымы? Онда энергетиканы тамашашыға жеткеріп бітәрі түгіл. Чөнки зал шул тиклем зор, тамашашылар шул тиклем көп. Шуңа да бәлки жеткеріп тә булмагандыр 2 жыр белән генә. Шулай да күпме бар шул хәтле бирергә тырыштым. Сіздің мұна әлігі сезонда бет инде башқа сезондардан айырмалы боларак, быел юбилей сезоны шулай бет инде. Һәм инде нинди үзенчәлекләре бар калган елларга караганда? Үзенчәлеге шул ягы белән ул юбилей, 30 елга бер генә була. Шуңа күрә артка борылып карап була һәм инде нәтиҗәләр ясап була. Һәм мин бу юбилей программасында шул нәтиҗәләрне берникадәр ясарга да тырыштым. Барып чыккандыр юктырман, синең тамашачылар әйтергә тиештер. Шулай да уңышлар әле сезнең алда бик күп эшләр көтә, шулай бит тагын бер кат уңышлар һәм инде Казандагы концертыгызны көтәбез. Моны җигетне үткәреп җибәрик, зәдә әйткәнем. Эй, Андый, давай. Менә шулай. Шулай дип, дуслар, елның төп концертларының берсе Мәскәүдә Халыкара татар җыры фестиваленең гала концерты ахырына таба якынлашты. Сәхнәдә, залда ахыргы номерлар һәм инде әйдәгез бергәләшеп күзәтик. Барс медиа артистлары хәйрия концертлары белән дә шөгыльләнә. Балалар йортында булган чираттагы бәйрәмнән репортажны бергәләп карыйк. Сәлам иптәшләр, яхшылык агач өстендә, яманлык аяк астында диләр. Шулай итеп, без бүген агач өстенә менербез. Төгәлрәк алсак, Барс медиа ширкәте тарафыннан оештырылган хәйрия концертыннан бер кечкенә генә репортаж да сезгә күрсәтербез. Добрый день, детишки, мальчишки, девчонки, ребята, здравствуйте! Давайте похлопаем все вместе, громко-громко, чтобы... Настроимся на концерт! Как ваше настроение? У кого лучше всех настроение? Ух ты, у всех хорошее настроение, ну мы прям очень рады. Мы теперь уже совсем готовы концерт вам показывать. У нас сегодня концерт на татарском языке. Вы когда-нибудь слышали татарские песни? Слышали? Вот замечательно. Сегодня перед вами выступят наши татарские артисты, свои песни исполнят. А вы не забывайте, когда там очень весело, так вот хлопать, ладно? Хорошо, договорились? Когда они будут петь, надо их поддерживать. А то не обидятся и уйдут. Нам же не надо, чтобы они уходили, да? Вот так будет, как мы похлопаем? Вот так. Здорово. А давайте по-татарски скажем «Исенмесис». Можете похлопать себе, молодцы. Читать умеем? Татаржиры, да? Нашему фестивалю Татаржиры 20 лет, это очень много. И вот в честь этого фестиваля, в честь того, что нам 20 лет, мы решили прийти к вам в гости. Вот такой чудесный у нас повод. Наконец-то мы с вами увиделись, мы очень рады. Тогда давайте мы начнем наш концерт, правильно? И позовем на сцену замечательного певца Ильназа Софиуллина. Аплодисменты! Всем привет, здравствуйте! Давайте изобразим гитару. Жырлыйбыз. Bir ubasın kire, üzlerinde
Җилләр булып сарыласың килә. Ай, молодцы! Ялакая узган эзләргә киттек. Бер шишәсен килә серләргә. Яктыртасың сыры күзләргә. Шашып бер назлыйсың килә. Ай нурыннан нурлы йөзләргә. Ручки выше, ручки! Бер үпәсем килә күзләреңнән. Исерәсем сөю сүзләреңнән. Җилләр булып сарыласың килә. Яланaya узган эзләреңә. Аплодируем, поехали! Шагында бирли ота. Абатлыйсың килә исеңне. Молодцы! Исләреңнең тезгеннәрен сүтеп. Яратасың килә. Мондамы сез? Уллар үткә. Бер назлыйсың килә чәчләреңнән. Бер кушасың килә дилләреңнән. Исерәсем килә сөюеңнән. Мин бәхетле бары синең белән. Поехали! Можно пританцовывать. Сегодня веселый праздник. Можно немножечко вот не просто сидеть, а пританцовывать. Пританцовывать. Вот так. Давай. Жерлыбов, очень легко. Давайте теперь вы поете. Бир үпәсем килә. Давай. Бир үпәсем күзләреңнән. Исерәсем сөю сүзләреңнән. Җилләр булып сарыласың килә. Яланaya узган эзләреңә. Самый легкий поет. А теперь вы, давай! Ай, молодцы! Еще раз! Спасибо, рахмат. Илназ Сафиуллин менә шушында басып тора. Сезнең каршыгызда, минем каршымда. Илназ менә моңа хәле берни кадәр бераз гына югалып тордың дип әйттеләр миңа тамашачылар. Менә моның сәбәбе нидә иде? Белмим, мин югалып торуымны бер кайчан сизмәдем. Аллага шөкер, җырлыйбыз, иҗат итәбез, шакырып торалар, Аллага шөкер. Ләкин кай вакыт булгалый шундый бәләкәй генә паузалар, ул сәбәпләре төрле булырга мөмкин. Әйтик, мәсәлән, менә гаилә сәбәпләре, матур сәбәпләр. Менә күптән түгел генә кызыбыз туды, Аллага шөкер. Менә шуны сорамакчы, бәби үсәме, ни хәлләре бар аның? Аллага шөкер, менә 3 ай ярым булды инде хәзер. Шулай көннән-көн сәгать сайын үзгәреп тора, телләре ачыла башлады әзәзләп. Шул Аллага шөкер, һәр кемгә киңәш итәм. Без хәзер менә без барлык Казан тамашачылары менә бөтен синең фанатларың хәзер көтәләрдер инде. Илназ Сафиуллинның сольный концерты Казанда качан була микән дип. Менә шу сорауга җавап бармы? Әлбәттә бар. Өр-яңа инде хәзер 5нче альбомым чыгачак. Быел декабрьдә, яисә январьда һәм 2020 елда булачак үземнең сольный концертларым. Смотрите, я буду говорить 5 лет и поднимать тем, кому 5 лет. Кому здесь 5 лет? Никого. Ладно. Кому здесь 6 лет? Посмотрим, кого больше. 1, 2, 3, 4, 5 человек, 6. 5 детишек, им 6 лет. Так, 7 лет кому? Так. Так, тут уже фантазировать начали. 8 лет кому? Вот пошло. А 9 лет? Кому 9? Ого! А кому 10? Ты у нас одна? 10 лет. Понятно. А кому 11? Ну, мы с тобой уже определились с возрастом. Так, 11.
Никого, 12. Есть. 13. Вот они. И 14 я знаю кому. Все, вы познакомились. Она вот по 5 лет. Бе-бе-бе. На двоих. Да. Ниһаят инде хөрмәтле дуслар, шушы проект турында тулырак та хәзер белә алырбыз, чөнки янәшәмдә Айсылу Лерон. Айсылу, сөйләп кит әле безгә менә, ниндирәк проект бу? Безнең Татар җыры фестиваленең 20 еллык уңаеннан шушындый грандиоз, бик мөһим, әһәмиятле проект булдырырга булдык без. Социаль проект Татарстанның берничә социаль оешмасына барып концертлар куерга. Һәм инде бу концертларыбыз инде берничә урында булып та куйды бит инде. Менә картлар йортына да бардык. Хәзер менә балалар йортына да килеп балалар белән аралаштык. Һәм шул мәгънәсендә менә күрдек, кирәк икән, бу эш бик кирәк. Шушы безнең менә балалар белән дә, өлкәннәр белән дә очрашкач, тагы да ничектер җанланып киттек. Үзебезнең эшебезнең тагы да ниндидер бер мәгънәсе табылды кебек, чөнки анда да безне бик көтеп алалар. Шундый алкышлар белән, менә картлар йортларында әле күз яшьләр белән дә җырлар яңгыраганда моңсуланып талдылар җырына карап инде. Шуннан да менә мондый очрашулар без килгән шушы оешмаларга гына түгел, безнең үзебезгә дә бик кирәк. Менә шуны сорамакчым, кешегә бәхет тарату рәхәттер инде, димме? Ул үзе менә шул хәл энергия белән без менә хәзер концерттан соң калабыз. Алар безгә менә шу балалар бүген шул хәтле күп энергия, позитив бүләк итте. Алга таба тагы да менә эшләргә һәм шуннан да менә алар белән тагы да очрашасы килә. Шундый шат күңелле балалар, биләр, уйныйлар, шундый җылы каршы алдылар. Шуннан да менә без бик шат. Дуслык дигән менә үзәккә килдек. Шуннан да шын дуслык хезмәт. Монда килеп тагы да күбрәк дуслар алып кайттык әле. Менә кичә Югары Ослан районында булдыгыз, бүген монда алга таба тагын көтеләме әле мондай проектлар? Таба без дәвам итәргә җыенабыз. Менә хәзер хастахана белән сөйләшү бара, безнең онкология белән дәваланучы пациентлар каршында да чыгыш ясарга планлаштырабыз. Монысы инде алдагы көннәрдә, ансында да инде шулай ук матур чыгышлар булыр дип, очрашулар, җылы очрашу булыр дип өметләнеп калабыз. Ышанып калабыз. Бик зур рәхмәт, Айсылу, уңышлар. Рәхмәт. Ну что, продолжаем наш концерт? Хлопать будем? Молодцы! Тогда приглашаем сейчас на сцену прекрасную певицу Лейсен Гимаева. Встречаем! Привет, привет всем! Лейсен, здравствуйте, детишки! Dünyada senin varını kalbin ağından nasip yarını sine kıttım Tabirinne karalı güzel sihri paraştı sizge başıydı Oynar suyu uşağında derya yanılırken sine zilbelendirge Tatlı suyu dramında Simendirge Bir yar var bir
большое. Рахмат бик зор. Ләйсән, без бит инде бүген хәйрия концертында шулай бит. Менә шуннан чыгып сөрәсе килә, ахыргы кылган игелекле гамәлегез нинди булды? Ой, мин игелек кылам да онытам бит исемдә калдырмый. Калдырмыйм. Ну, кылырга кирәк инде, алайсаймы? Әлбәттә инде, әлбәттә. Менә хәзер инде сезнең концертыгызга кагылган сорау бирәсе килә. Сез бит инде Ир плюс хатын дигән бик матур тамашагыз бар, бик матур проектыгыз. Әлеге проектны башларга кем этәргеч бирде? Әлеге проектны инде бергәләп уйладык инде, теге гаилә концерты булгачтан, ирле хатынлы җырчылар да күп бит эстрада, шуңа күрә нинди дә бер изюминкасы булсын дип инде нәрсәсе беләндер аерылып торырга дип менә шушындый атарга дип булдык. Казанда шушы сезонда качан була әлеге концерт? Әлеге сезонда ала белсә 5 февральдә 2 елга. Килегез 20 елның 5 февральдә. Шулай ук инде безнең менә Татар җыры эстрада фестивале якынлаша. Әзерме әлеге тамашага? Чакырсалар шава-шава барабыз. Йөгрә. Алайса, бәлки Ләйсән Гыймаевны да күрербез әле. Уңышлар, Ләйсән. Рәхмәт Виктор сезгә дә. Давай немножко поиграем, может быть, что ли, со всеми, да, как-то вот хочется поиграть нам, честно говоря. Ну, буквы, что ли? Слова? Да слова, иди. А как это? Ну-ка, ну-ка, давай. Например, я говорю что-то съедобное. Например, арбуз. А вам надо говорить съедобное на букву З. Вот вы одна команда целая. Так, смотрите, вы будете одной командой, мы будем второй командой. Сейчас мы посмотрим, чья команда выиграет. Только съедобные вещи. Давай. Давай начнем с... Эдя, синий. Давай. Съедобный, ну что там? Кекс. Слива. Молодец. Слива. Нам на букву А. Нет, мы говорим... Смотри, так у нас помощников. Арбуз. Так, а вам... Зефир. Зефир, правильно, вот правильно, зефир. Р. Рогалик. Рогалик. К вам, К, вообще очень тяжело. На К рыба, прям классно. Капуста. Курица. Ну, все равно А, нам все равно А. Нам опять А. Помощница наша. Всегда в команду, а что-то мы вообще не соображаем. Ананас, да? Так. Ананас! Теперь на С, вам опять на С. Слива уже нельзя. Сок. Ну, сок кто-то кушает. Можно скушать. Можно скушать. Так, ну пусть будет сок. На букву К. На букву К. Подскажи. На К. На К, нам быстро, мы не знаем. Краб. Что? Краб. Краб? Колбаса. Колбаса? На К. На колбаса. Да. Ну давайте тогда мы говорим колбаса. Колбаса, а да? вы говорите на А. Апельсин. На Н. На Н нет ничего. На Н. Какие вкусные блюда есть на Н? Нос. Так, давай я съем твой нос сейчас. Нет, можно поцеловать в носик. Наггетсы. А теперь представляешь на И. На И. Вот это задачка. На И, да, значит на С. На С. На С. Цыпленок броль. О. Цыпленок. Можно цыпленок табака сделать еще прям очень вкусное В блюдо. общем, вы такие, прям мы вас не переиграем никогда. Никогда мы вас не переиграем, а? Откуда такие все взялись, а? Какие молодцы, а? Мы не выиграли уже, все, мы сдаемся. Мы сдаемся, нет, мы вас никогда не обыграем. Вы молодцы. Давайте поздравьте друг друга. Да. Вы прям молодцы. Крутые ребята. Минем хезмәттәшем бүгенге чараның алып баручысы Рамил Шәрәфиев менә шунда янә шунда тора Рамил дип башта кул биреп күрешик. Син менә мондый чаралар алып барганың бармы? Әлбәттә, мин гомумән балалар өчен һәрвакыт шундый мәҗлесләр, чаралар алып барырга тырышам. Хәйрия концертларына килгәндә. Хәйрия концерт әлбәттә. Мин чакырган җиргә һәрвакыт барам, аеруча хәйрия концертларына. Чөнки яхшылык кылырга кирәк. Яхшылыкларга кирәк, менә минем әнинең юбилее булырга тиеш. Килеп алып барып кына китерсең әлеме? Яхшылык ярар. Анда яхшылык түләнергә тиеш. Юк, менә мондый сәхнәләргә чыкканда теге аеруча хәйрия концертларында бит индеме? Сәхнәгә чыгуга нинди хис кичерәсең?
Монда син икеләтә җавапчылык хисен кичерергә тиештер дип уйлыйм мин. Беренчедән бу инде хәйрия концерты, аңа инде җитди карарга кирәк, тагы да җитдирәк дип уйлыйм мин. Кеше уйлый теге бушка эшләр, шуңа күрә ничек көтеләр шулай эшләр. Юк, алай түгел, бу киресенчә җаваплы булырга тиеш. Икенчедән бу бит инде яшь тамашачы. Балар синнән үрнәк ала торган кешеләр, шуңа күрә син үзеңне күбрәк максимум күрсәтергә тиеш. Димәк, балаларны яратасың, димме? Әлбәттә. Яхшы, алга таба да син уңышлар яме моңышлар. Рәхмәт. Встречаем классного певца. Азата Фазлыева, как мы умеем встречать. Громче хлопать, давайте. А я легендарный. Здравствуйте. Можете выходить танцевать. Оп! Эй! Пойдете. Пора вот сделаем. Можете присоединиться. Gele yalıma yoktursun bilsen bilemeysen. Sine karaptırsın bilsen eminim gözüne. İşlere gel sensin batur sizde. Yaratına yaratına yaratına. Kireyken benim sina salınıyorum. Gibi akabette kabardılar. Kırmızı bu yesinatına kabardılar. Yaratına yaratına yaratına. Hallerini anlayıptıysen bırakına. Kümülün yer bulsun diysen gelin ağzına. Yüreklerine basın diysen gel yazına. Yaratına yaratına. Bizi her günü bugününde sasın bize. Yaratılır ağlayıp alsın dize. Geneşlerinde gönlünde alsın bize. Haydi. Yaratına yaratına yaratına. Haller gibi anlayıptıysen birazına. Gülgülüğe tutsun diysen gelin ağzına. Yüreklerine basın diysen gel yazına. Yaratına yaratına yaratına. Kesinlikle bu garip. Hey! Sizden gelin bir iseniz bana. Gel yanıma yoktursun bilsen bilemezler. Seni karaptırsın bilsen eminim gözler. Şeyleri yer sensin batur sizde. Yaratına yaratına yaratına. Hallerini vaktittiysen bırakına. Kümülüğe tutsun diysen girin ağzına. Yüreklerine basın diysen gel yazına. Yaratına yaratına yaratına. Hallerini anlayıptıysan bırakına. Kümülüğe tutsun diysen girin ağzına. Yüreklerine basın diysen gel yazına. Yaratına yaratına yaratına. Yaratına yaratına yaratına. И все вместе поем. И молодцы. Yüreklerine basın diysen gel yazına. Yaratına yaratına yaratına. Әлеге чыгышын ясап кирде һәм инде шуның белән концертны төгәлләде Азат Фазлыев. Азат, ничек сиңа мондагы энергетика дип сорыйм әле? Нәрсә әйтәсе килә, шу балаларга карап
Süyünesi kile, şoklaması kile Allah'a şükür indi. Üstleri kiyingenler, ayaklarında жылы, bölmeler жылы, yaktı bölmeler. Indi бәхетләре генә булсын. Шундый матур тамашалар булгалап тураймы? Әйе, бу шундый тамашалар белән Аллаһка шөкер булгалап тора инде без беренче тапкыр гына Барс медиа компаниясы мондай бәйрәмнәрдә мондай благотворительный фондлар белән шөгыльләнә түгел, гел шөгыльләнеп торабыз. Алар гел шундый әйберләр чакырып торалар. Соңгысы булмасын. Алла бирсә бу балаларны киләсе елларга да матур итеп, барсы да исән-сау итеп шушы бәйрәмдә, шушы благотворительный концертта күргән насыйп булсын. Сине дә мондай концертларда зур концерт бүтән өстеннән күргә ясын. Уңышлар, Алсуга сәлам әйтәме? Рәхмәт бик зур. Скоро будет Новый год, и мы уже готовимся к нему. И я думаю, вы внесли такой огонь, пламя в наш центр, что мы будем его отмечать, весело, также задорно. Приглашаем вас также на наши утренние. Вы не смотрите, что вы только артисты. У нас здесь очень хорошие артисты. Они и акробаты, и танцоры, и певцы. Так что мы вас приглашаем всем вашим дружным коллективом к нам на утренник. Когда состоится, мы вам передадим. Естественно, мы старше вас. Вам 20, нам 21. Поэтому мы хотим от нашего центра вот такой памятный подарок, что, видите, он на музыкальную тематику как раз подготовлен руками наших детей. Этот подарок также у нас хотим, чтобы стоял у вас где-то на таком видном, скромненьком месте и напоминал о наших детях. И дарил вам тепло и творческих вам успехов. Спасибо вам, дети! Спасибо! Дуслар, дуслык үзәген, дуслар, ничек матур итеп әйттем, дуслар, дуслык үзәгенең директоры монда Резида Наилевна. Резида Наилевна, сез концертның шулай шаһиты булдыгыз, ничек сезгә? Очень хорошее впечатление ваш концерт оставил. Для детей он принес много радости, хороших впечатлений, эмоций положительных. Потому что наши дети должны на хороших эмоциях всегда воспитываться, на хороших примерах и стремиться к таким людям творческим. Ведь творчество – это успех. Бик зур рәхмәт, балаларыгыздагы да тәрбияләп, шулай итеп матур итеп, матур тормыш юлларына чыгарга ясын. Рәхмәт сезгә бик зур. Вам спасибо. Тамашачыларыбызның икесе белән утырабыз шушында. Исемегез ничек, как зовут? Радмила. Радмила и Данил. Данил. Данил, Радмила, ошадымы сезгә концерт бүген? Ие. Данил, сиңа? Ие. Менә, что больше вам запомнилось, скажите, пожалуйста. Как певцы пели, мы с ними танцевали и подпевали. Да, вот ты вот вообще умница, вот. Вы все, в общем, а ты как будто все песни знаешь, Радмил? Ты серьезно все песни, что ли, знаешь? Чуть-чуть. Чуть-чуть, молодец. Данил? Я не увлекаюсь татарским, но знаю. Тебе сейчас заинтересовался, да, после концерта. Какая песня больше запомнилась? Все? Да, все. А кем вы хотите стать, когда вырастете? Вот тоже певцом или кем? Я хочу быть певцом. Певицей, да? Да, ты, Данил? Биологом. Биологом? А ты учишься уже на биолога, интересуешься? Да, у меня по биологии 5 есть. Ух ты! А что ты знаешь из биологии, скажи мне? Из биологии? Состояние листа. Ты молодец, дай 5. Молодец. Давайте сейчас нашим всем телезрителям привет передадим. Давай я скажу шоу-без, ты скажешь без, ты скажи йылдызлар. Йылдызлар, да, ладно? Ты скажешь без, ты скажешь йылдызлар, ладно? Давайте. Шоу-без. Без. Йылдызлар. Турында барысын да беләбез. Пока, скажем, ура! Шуның белән татар эстрадасының яңалыклары тамам. Сезнең белән мин Лилия һәм шоу-без тапшыру булды. Шоу-без йылдызлар турында барысын да беләбез.